Буа районынан фермер Петр Лапшин яңа сөтчілік фермасы жеткізі. Қоралтыны крестьян фермер хужалығы базасында ғаилә тірлікшілік фермаларын үстіру программасы бойынша грант ақшасына түзей. Бина 150-лі баш тірлікке есепләнген, толысынша диярлік автоматлаштырылған. Толырақ келесі материалда. Петр Николаевич кең профильлі хужалық жетекшісі, керек екен үзі тракторға да отыра. Фермерлік ішенлігі білән 2015 жылда шығыллене башлый ул. Аңа қадар урман хужалығы өлкәсендә хезмәт куя. Урман хужалығында эшләүдән туктаганнан соң хатыны белән 16 баш үгез асырый башладык. Шуннан соң сыерлар сатып алдык. Мөгезе эре төрлекнең баш саны елдан-ел арта баргач, ферманы арендага алырга булдык. Аннан аны сатып алдык. Бүгінгі күнгә 350 гектар җиребез бар. Быел крестьян фермер хужалығы базасында ғаилә тірлікшілік фермаларын үстіру программасы бойынша Татарстан Республикасы Авыл хужалығы һәм азык-төлек министрлыгы грантын ұтқан. Грант акчасы ярдәмендә 152 сыерга исәпләнгән яңа сөтчелек фермасы төзергә булдык. Грантның гомуми суммасы 25 миллион сум. Әлеге суммага ферма төзергә, техника сатып алырга, 40 баш нәселле тана алырга тиешбез. Сөт үткәргечләр урнаштырылды. Азык трактор ярдәмендә таратылачак. Эш тулысынча диярлек автоматлаштырыла. Кул хезмәте булмаячак. Район башлыгы Ранис Камертдинов мондый масштаблы проектлар район икътисадын үстерүгә һәм авылларны саклауга ярдәм итә дип билгеләп үтте. Бу авылда эшләү өчен мөмкинлекләр булуын тагын бер кат исбатлаучы мисал. Хуҗалыкның әлеге төрләре халыкны азык-төлек товарлары белән тәэмин итүдән тыш, авылның социаль тотрыклылыгын саклый, күп кешене эшли итә. Петр Николаевич кебек эшчән кешеләр булганда, авыл хуҗалыгы үсештән туктамас. Яңа сөтчелек фермасын төзү эшләре инде төгәлләнеп килә. Нәселле таналар сатып алу буенча мәсьәлә хәл ителә. Киләчәктә фермер хуҗалыгын киңәйтергә, савым сыерларының санын 200-гә җиткерергә планлаштыра. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.